Яңа елны бик яратам. Туган көнем дә минем шул араларда була бит инде һәм миңа гел бүләк итәләр иде чыршы. Менә бөтен кешегә чыршы булып гына куялар, ә миңа чыршы бүләк. Мин аны әйтәм, ну нишләп ул бит әйтәм яңа елга, ә туган көнгә миңа бүләк аерым кирәк дип саный идем мин һәм без әти еш кына чыршыны куя иде 24 декабрь. Иртә белән мин уянгач, минем туган көнем, чыршы куелган, бәлки чыршы астында нидер бүләк тә бар кебек булгалый. Һәм яңа елны гомумән яратам, ул чөнки ул бит теге синең бәйрәмең генә түгел, ул менә бөтен дөнья шуның белән яши кебек. Кар, матурлык. Елның нәкъ менә ул иң яраткан вакытында бу көнне Илмир белән бергә үткәрергә булдык. Композиторның бер көне, ул көнгә ниләр сыя ала, ул көндә ниләр була ала икән. Бер яктан бер көн ул бик аз сыман, ә уйлап карасаң, нәкъ менә шул көндә кеше гомерендәге иң матур мизгелләр туа ала. Мин мәктәптә яратмый идем, шул расписание өчен. Сәгать 8-дә син уже булырга тиеш мәктәптә. Һәм мин көн сайын мин уйлый идем, мин зур үскәч, минем шундый тормышым була, мин үзем расписание төзим. Һәм менә шулай барлыкка килде. Мин иртә торам, мин аны үзем теләп иртә торам. Ул мәҗбүри түгел, мин үзем телим аны. Ә ул миңа менә үзем дигән әйбер, ул миңа бик мөһим. Менә үзем, менә бөтен нәрсә миңа үзем дигән сүздән башлаган. Менә мин үзем теләдем, үзем ясадым, үзем. Ул бик кече сүз, бик минем ишемдә ул бик каты яңгыр торган сүз. Бүген көнне без дә Илмир белән башлыйбыз. Ул безне үзенә иртәнге ашка кунакка чакырды. Мондый матур музыка язалган кешенең колы да тәмле булырга тиеш. Вакыт гел тыгыз, яшь кешенең, музыкант кешенең, шуңа күрә мин пешерергә бик каты яратсам да, шундый тиз рецептлар мин бик яратам. Шуңа күрә Менә монда алма бар, алмада бер нәрсә пешерә. Менә шундый тиз бер рецептны хәзер сиңа күрсәтеп алам мин. Әйемдә алма монда тикмәгә генә түгел. Мәсәлән, без берничә алма алабыз да, шул алманың уртасын кисеп аласың, бик тәмле шундый десерт була бу. Бигрәк тә композитор пешергәч. Композиторлар. Бу футболканы миңа Ренат Харис бүләк итте. Монда кемнең юк, монда Бах та бар, Бетховен да бар, Моцарт та бар, Вагнер менә ортада. Һәм башкалар, һәм мин. Шул арасына ереп менә буларга. Мин гомумән иртә торам һәм мин эшкә утырам. Ашамыйча, еш кына. Бик еш эшкә утырам. Ашамаган, юынмаган, мин музыка язарга утырам. Шуннан без алабыз бер кашык бал. Бал кайнасың инде. Бүләк итәләр, үзем капсага барганда сатып алам. Әдерсен әйтсәм, мин бит умартачы нәселеннән. Шулаймы? Минем әби бабаларым, аларның әби бабалары әти ягыннан зур шундый пасека булган безнең. Умарталык име? Умарталык. Безнең өйдә бал су кебек тора иде ул. Менә зур банкалар, флягалар тора иде бездә. Әти бер чашка балда эчеп җибәр. Мин кичкенә булган вакытта бал бер качан яратмый идем. Мин әле дә менә бер кашык ашсам миңа җитә. Минем әнием дә бер авылдан, Шатыршан авылы, Татар Шатыршаны дип атала ул, Шөпрәле районы Татарстанның иң менә аста, иң менә шундый кечкенә генә бер почмакта
урнашкан. Казан аларга бик ерак булган. Ульян шәһәре менә безнең авылга ул якынрак. Шуңа күрә минем бөтен туганнарым кем шәһәргә күчәргә тырышкан, алар күбесенчә Ульян шәһәренә киткәннәр. Менә шулай минем әти-әнием дә Ульян шәһәренә китәләр. Әле миңа кадәр. Һәм мин инде Ульян шәһәрендә туам. Һәм әби-бабайлар килә иде безгә. Мин дә ничектер без дә бара идек, ләкин бик күп аралашмый идек шул вакытта. Әти ягыннан мин әбине генә белә идем, чөнки бабай әле мин туган хәтле ул китеп барган. Әтигә 14 яшь булган вакытта. Идиатулла бабай, Идиатулла низамы була инде. Әни ягыннан әби бабайны да мин бик яхшы белә идем. Безнең бабабыз әни ягыннан Солтан Гәрәй. Менә аларның барысында исемнәре. Без ничектер безнең авылда шундый исемнәрне Солтан Гәрәй, аның хатыны була инде минем әбием Сания. Минем бабам ул мәктәп укытучысы иде. Һәм ул анда күп нәрсәләр укыткан. Ул рәсем ясауда укыткан, черчениене укыткан, труд дәресе. Менә бу әйберләр. Бабай ул бик оста булган. Миңа әни әйтә иде, менә анда сәгать ватылсынмы, берәр нәрсә ватылсынмы, ул аңа укымаганда махсус. Ләкин бөтен нәрсәне ясый белгән һәм әнигә ул шундый табигый, менә әтисе аның бөтен нәрсәгә оста, ул әтигә әйтә, ну ничек инде менә сәгать ватылган, син ясый алмыйсың, менә әти ясый иде бит ди. Һәм ул бердән-бер үзе шундый булган ул. Әти ягыннан мин беләм, менә әтиемнең бабасы инде, минем дәү бабам була ул. Алар бик дини булган, ул мулла булган авылда. Һәм аның да әтисе бугай мулла булган. Менә ул яктына шундый килә. Шәрык нәрсәсе бар синең? Йөзеңдәме, үзеңдәме нәрсәдер инде? Сез илә ул белән. Бардыр инде, белмим. Миндән ештерилар. Сез милләт буенча кем буласыз дип әйтә, ничек инде кем? Казанда сырыйлар. Казанда сырыйлар. Мәктәп. Әлбәттә Азәрбайҗан. Һәм тагын да тәмрәк булыр өчен һәрбер алмага менә шулай берәр Әстерхан шикләүгә. бу Әстерхан шикләүгә дип аталган татар телендә. Шундый кызык, ул Әстерханнан алып кайтканнардыр инде алдан. Татарлар Әстерхан шикләүгә ди. Урысларда ул Грециядә, татарлар Әстерханнан. Кызык. Салкын кышта җылытырлык музыка тудыручы композитор үзе зәмһәрир суык көндә дөньяга килә. Ульяновск шәһәрендә кечкенә генә йортта әтисе Җәүдәт, нәни улы туңмасын дип, утын ярып, көнгә 6 тапкыр мич яга. Бу дөньяда тәүге ишеткән авазлары капма каршы. Бер яктан декабрьнең саф салкыны, икенче яктан мичтә шартлап янган утын пүләннәре. Кайнар һәм салкын шиллә. Холкында да, иҗатында да чагыла бу композиторның. Нәрсә син яраткан җиләк җимешләрен син яратасың? Мин бик яратам малина. Чөнки безнең Кура җиләге була. Чөнки безнең Ульяновскида без яшәйдек үзебезнең йортыбызда, безнең бакчабыз бар иде. Бездә кура җиләге юк иде. Шулай яратасың. Безнең күршедә менә бакча буйлата, бик озын, белмәм, 10-15 метрдыр. Малина үсә иде. Һәм әлбәттә инде анда бала без кул сузып күршенекен ашый идек инде. Һәм әлбәттә үзләре дә безгә гел бирәләр иде. Һәм минем әби-бабаларым янымда булмаган күрә, еш кына әни менә шул күрше әбисендә калдыра иде мине. Һәм аларда гел малина ашыйдык. Без варенье булсынмы, үзе менә шундый теге свежий килеш. Һәм менә ишектә менә малина тәме балачак тәме. Балачак тәме минем өчен. Сәгать 10. Бер 40 минут. Каты алма булса. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Китте. Көтәбез.
Birinci, ikinci, üçüncü hem beşinci sınıfta o vakitte dördüncü sınıflar yok idi bizim buunda. Min medresede okudum. Birinci klastan okuyunca birinci sınıftan Tatar dili, Arap dili, namaz okular, azan aytı, mindir azan aytı konkursunda katnaşkan idi. Mena indir bölek bergenler idi. Менә шул 4 ел ничектер мин аның турында бик күп сөйләмим дә, ничектер сәбәп тә юк инде, мин тик кечкенә булган, ләкин мин ул вакытта ул бик каты эшемдә бик каты нигез салды ул миңа. Менә шул 4 ел һәм без мәчеттә укыйдык. Менә мәсәлән безнең математика дәресе бара. Анда астан мулла дога укый. Без аны ишлеп торабыз. Ул безнең шулай параллель бара иде. Һәм әлбәттә инде без балалар, без мәчеттә чабып анда йөридек. Без анда уйныйдык. Без бит инде барбер анда безгә 7 яшь. Менә шул 4 ел миңа бик каты нигез салды һәм татар телендә мин анда беренче юл бастым дип әйтте. Була чөнки татарча миңа гел әйтәләр, менә сез Ульяннан килдегез, татар телегез менә шундый камил татар телен сез беләсез. Ә мин татар телен укыдым. Мин язырга да, укырга да анда өйрәндем. Әлбәттә без гаиләдә сөйләшә идек гел. Ләкин мин аны махсус та укыдым. Әти әнием шуан гел зур басым ясыйлар иде. Безнең яныбызда берничә мәктәп бар иде, рус мәктәбе. Шундый уртак мәктәпләр. Ләкин юк, мин 7 яшемнән инде остановкага барып, 5-6 остановка барып, трамвайда минем проездной бар иде. Мин шул мәдрәсәгә йөри идем, мин күрше мәктәпкә бармый идем. Мин Орус шәһәрендә, Ульян шәһәрендә махсус бара идем татар мәктәбенә. Син исне сизәсеңме, исне? Хуш исләр тарала. Кара күпме? Ул сок күпме биргән? Аның даже тисләре матур. Тәйтәбез. Син шигырь ятасыңмы? Вообще, син Каты яратам шигырь. әшәйне ятман кеше бармы? Бар, кайсы кеше мен шигырь. Eski taş bu. Kulağıma tutup başka. Değil Давай, син. Әни әйтә миңа гел, син менә син бер дә үзгәрмисең ди. Син бер дә үзгәрмәгән ди. Менә нинди синең менә акылың иде ди, менә 5 яшеңдә. Менә син шундый ук ди. Акылың бер дә үзгәрми ди. Ул менә нинди мәгънәдә? Ул кайбер вакытта начар мәгънәдә әйтә миңа, син кайчан инде үсеп китәсең ди. Кайбер вакытларда яхшы мәгънәдә, син менә бер дә үзгәрмисең ди. Һәм мин үземне дә шулай дип сизәм. Мин үземне ничектер үзгәргән дип сизмим. Бит ничек мен 12 яшь иде, менә мин шундай ук. Кеше үзенең күңелендә дөньяга балаларча карашын саклый ала икән, бу бик кыйммәтле сыйфат. Музыка белән 11 яшендә кызыксына башлый Илмир. Кинәт яңа бер дөнья ачылып китә аның өчен. Февраль аенда музыка мәктәбенә баралар. Бик авырлык белән булса да алалар үзен. Әмма ел ахырында ул 3-4 ел укыган яшьтәшләрен куып җитә һәм имтиханын 5-легә тапшыра. Атнага бер балаларның иҗади якларын ача торган дәрес була.
Оқытучы аларга музыка язарга куша. 1-2 елдан ул дәресләр бетә. Ә Илмир язудан туктамый. Кеше музыкасын башкару гына түгел, мин бит үземнекен дә яза алам дип уйлый ул. Ул шуга мине гаҗәпләндерде менә ул музыка язу. Мин бер туктаусыз музыка яза башладым. Бер менә 12 яшымнан. Һәм аннарсын аны инде күрделәр, сизделәр. Музыка мәктәбенең директоры мине таныштырды. Музыка клиентендә ул вакытта укыта торган композитор белән. Безнең ул вакытта бердән-бер профессиональ композитор бар иде. Үлән шәһәрендә Ольга Владимировна Бурова дигән кеше. Һәм ул инде мине күргәч, ул аңлады кем икән мин. Ул инде минем белән махсус менә шундый бик җитди музыкант белән кебек дәресләр алып бара башлады. Ничек музыка язарга, ничек фортепиано уйнарга тотынды инде минем монда Мои университеты дигән бар бит Горькийныңмы? Менә Мои университетында тотынды. Ул тотынды менә мин инде анарга ләккәч аңлый башладым. Мин музыкант булганымны. Чөнки анардан соң тотынды төрле конкурслар, фестивальләр, Мәскәүгә барулардан кая барулар мине кайдыр алып бара башладылар. Минем турында беренче тапкыр гәҗит язды. Ниндер тапшыруларга мине алып баралар. Теге анда 14 яшьлек малай музыка яза. Мин ул вакытта теге бөтен балалар музыка язганга күрә, мин уйлыйдым, һәр кеше музыка язала дип. Менә кем музыкага укый, шул кеше музыканы язала дип мин уйлыйдым. Ә ул икән ниндер сәләт. Мин аны аңлый башладым менә аннарысын гына. Мин композитор сүзен дә белмидем. Мин музыка яза идем, ә ул сүзне белмидем. 14 яшендә Илмир Низамов исеме сәхнәдән җиңүче булып, яңа исемнәр дип аталучы өлкә конкурсында Гран-при иясе буларак яңгырый. Ул иң зур менә җиңүләрнең берсе булды минем өчен. Ул аңа кадәр мин беркайчан да берсе җиңмидем. Ә монда мин беренче тапкыр сәхнәгә чыктым үз әсәрем белән, беренче тапкыр. И Гран-при. И мин ул көннән соң улана башладым, әйтәм, Димәк мин нәрсәдер булдыра алам. Димәк мин чынлап та ниндер музыка яза алам икән. Һәм менә шул көннән мин үземне инде композитор итеп хис итә башладым. 5 май 2001 ел. Менә шул көннән. Һәм мин анда башкардым скрипка һәм фортепиано өчен Танец огня дигән ут биюсе дигән шундый әсәр. Бер-ике генә яңгырап. Ну, мәсәлән, менә шуя башана. Мен бешеный идем, гель. Мен бешеный. Мен прямо танец огня. Менә шуя башланавыл, менә шуя башланавыл. Мен прямо сразу же, что мин килдем бу дөньяга. Вот все. Минеке. Мына хадле. Ну, мин хәзер зур уже, ул как-то миңа уже как понятно. А ул вакытта миңа 14 яшь, ул минем беренче әсәрләрнең берсе. Димәк, миңа теге мин тырыштым полностью теге не тергән. Ачыларга минем теге энергия шул хәтле каты кайный иде. Мин тырыштым шуның барысына биргә. Вот. Ты должна петь, как будто это взрыв. На-на-на-на, син ирәттең мине. То есть такой вот. И вот это истериссимо до вот этого момента. Сагнап. Вот тут сброс резкий. Сагнап сина. Вот тут резко пьяно. А вот син ирәттең мине. Может быть, пунктиры даже чуть-чуть добавить.
Вот представь, что ту-та-та-та-ту-та-та-та-та. Benim işimden indiler bana bir kata ut koyuna gel. Ben аны bir kata sizem. Ben gel mesela bana jitmeyim. Ben bir emosyonel müzikini yaratam. Emosyonel başkalaşlarına yaratam. Ben gel ez kebek. Ben dağında kübrek nerseler kirek kebek. Ben öyle son yıllardan işlerle tanışlandım. Bir 22-4 yaşlarımda ben bir 5 yılıydım. Ege. İlmir profesyonel şahıs, hem ул бик таләпчән, аның белән 5 минутта гына тиз генә яздыру килеп чыкмый студияда. Кайчакта без менә бер әсәрне 1 ел яздырган мәлләр булды. Илмирның музыкасы минемчә берәүне дә битараф калдырмый. En бәхетле вакытларның берсе ул ниндидер зур премьерага әзерләгән вакыт. Мәсәлән, мин хәтерлим, минем иң зур эшләрнең берсе ул менә Кара Пулат. Без бер ай дәвамында театрда гына яшәдек. Бер ай дәвамында менә сәгать 10-нан иртән сәгать 8-гә хәтле, кичке 8-гә хәтле син иштәсең ничек оркестр музыканың уйный, җырчылар җырлый, хор да җырлый, биючеләр бии, нәрсәдер үзгәртәсең, нәрсәдер истисең. Шул вакытта музыка инде язылган кебек, шул вакытта ниндидер спектакль туа. Менә шул ай шундый менә мин бер ай бик бәхетле идем кебек. Әлбәттә премьера вакыты ул шулай ук бәхетле. Ләкин премьера ул бер мизгел кебек ул. Ул менә уза да китә. Менә шул премьерны көткән вакыт, ул менә бәйрәмгә әзерләгән вакыт. Ожидание праздника лучше самого праздника. Менә шул премьерны әзерләгән вакытта һәм менә музыка язган вакытта шундый бер вакыт була ул. Менә син менә эшләп утырасың, музыканы язып утырасың һәм бер заман менә син ничек әйтергә музыканы койрыгыннан тотып аласың кебек. Менә әйе, менә шулай булырга тиеш. Инде идея сиңа ошый башлый. Менә шул вакыт ниндидер теге эврика кебек. Һәм аннан соң менә син музыканы язып бетергәч, менә шул музыканы инде менә бу репетициялар, сәхнәгә чыгару, беренче тапкыр тамашачы белән очрашу. Менә иҗатта ул иң бәхетле вакытларның берсе минем. Бик гади һәм шул ук вакытта бик катлаулы сорау. Музыка ничек туа ул? Әйе, ноталар бар, музыканы билгели торган башка төшенчәләр. Әмма минемчә, бу матурлыкны алар белән генә аңлатып биреп булмый. Аның сире бар. Без бер кайчан белмәячәк сире. Инде ниндидер менә эштә ниндидер менә кайну килә. Менә кайный синең эшеңдә. Сиңа ул тынычлык бирми. Башта ул сиңа тынычлык бирми. Син аны нотага салганчы. Син аны нотага салдың. Син уйлап битердең, син аны яздың. Аннан соң ул сиңа тынычлык бирми, син ул музыканы башкаручыга күрсәтергә тиеш. Аннан соң сиңа ул тынычлык бирми, ул башкаручы ул аны кайдыр күрсәтергә, башкарырга, ниндер сәхнәдә тамашачы белән ниндер менә шундый контакт булырга тиеш. Менә аннан соң гына ул әсәр сине җибәрә.
очень нравится эта музыка. Она очень яркая, очень красочная, очень образная, написанная с хорошим знанием возможностей органа. Это не всегда бывает у современных композиторов. Вот часть «Оазис», она прямо будет воображение, фантазию и у исполнителя, мне кажется, и у слушателя, потому что это прямо такие картины миражей возникают, что-то такое вот в пустыне, всяких призрачных образов. This Silk Road by the Nabokov is very beautiful with the Илмир Низамовның «Ефәк юлы» бик матур фантастик музыка. Композитор музыка коралларын бик оста кулланып, медитация картинасын барлыкка китерүче музыканы тудырган. Бу көй Кытай белән Европа арасындагы озын ефәк юлын бик яхшы чагылдыра. Әлеге пьеса төрле җирләрдә һәм ешрак уйналыр дип өметләнәбез. Бу музыканы Кытайда да яңгырата алырбыз дип уйлыйбыз. Он как-то умеет создать такое послание, такой код найти культурный для слушателя, который понятен любому человеку в любой стране. Я уверена, что эта музыка абсолютно будет встречена на ура не только в России, не только в Татарстане, но вообще вот везде, где она прозвучит. Минем исемдә, ничек мин беренче тапкыр 18 яшемдә Казанга килдем. Һәм мин шул хәтле исем китте, минем шул хәтле исем китте. Казанда Казан урамнар исемнәре, яисә кибет исемнәре татарча язылганга. Чөнки без татар телендә өйдә генә сөйләшә идек. Атнасына бер тапкыр шишмә дигән тапшыруны телевизордан без бик көтә идек. Атнасына бер тапкыр телевидениедә бер сәгатькә татарча сөйләшәләр. Ул безнең өчен бик ниндидер шундый бер могҗиза иде. Монда килде, монда 24 сәгать көненә радио, телевидение, китаплар, гәҗитләр. Мин шуга сөендем. Минем телемдә икән, өйдә генә түгел, шәһәр сөйләшә ала. Ничектер дөнья яши ала икән минем телемдә дә. Менә ул вакытта мин татарлыгымны бик каты сиздем. Һәр милләтнең аның фольклор дигән әйбере бар. Һәм менә бу фольклорда һәр милләтнең аның үз ниндидер музыкаль нечкәлекләре бар. Кайбер милләтнең менә шундый яңгырашы, кайбер милләтнең менә шундый яңгырашы, татар милләтенең халык көйләренең аның үз яңгырашы бар. Ул теге без моң дибез, ниндидер мелизматика дибез, менә тембр дибез инде. Безнең музыкага менә шундый темалар хас, менә башка темалар хас түгел. Әлбәттә ул әйберләр бар, һәм аннан соң инде композиторлар иҗатында ул традициялар, ул гадәтләр ничектер чагыла башлый. Кайбер композиторларда менә шулай, кайбер композиторларда менә шулайрак. Мәсәлән, Салих Сайдашевта кайбер әсәрләрен без гомумән халык җырлары дип кабул итәбез. Чөнки алар шул хәтле бер-берсенә якын. Кайбер әсәрләрдә юк. Вакыт уза, мәсәлән, без анда тыңлыйбыз 20нче гасырның икенче бүлегенең композиторларының аларның инде әсәрләренә ниндидер тагында яклар керә башлый. Аларның музыкалары халык музыкасыннан гына күбрәк аерыла. Мәсәлән, анда Алмаз Насыйпов симфониясе булсын, яисә анда
Гебеши булсынмы? Гебешинең музыкасы халык музыкасына ничектер якынрак та кебек. Һәм шул вакытта Алмаз Насыйповның инде ниндидер ачышлар кебек музыкада. Чөнки ул 20нче гасырның музыкасын үзенә күп иттереп ачкан. Без инде 21нче гасыр музыкантлары без гомумән безнең алдыбызда нәрсә генә юк. Джаз бар, авангард бар, халык көйләре бар, Яхин бар, Моцарт, анда романтизм бар, эстрада бар, нәрсә генә юк. Һәм бүгенге заманасы композитор ул бөтен нәрсәне куллана ала. Һәм әлбәттә минем музыкам Салих Сәйдәшевтән аерыла. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә татар музыкасы менә элек, менә Ключерев заманасында нинди музыка булган, менә ул чын татар музыкасы. Менә бүгенге көндәге композиторлар әллә нәрсә кушып бетерәләр, әллә нәрсә ул татарныкы, ул татарныкы түгел, аңлап та булмай. Әлбәттә ул шулай, ләкин без бит Ключерев заманасында яшәмибез. Менә Ключерев менә бүген яшәсә, без белмибез нинди музыка язар иде ул. Бәлки ул башка музыканы язар иде. Без әйтә алмыйбыз, ләкин без барыбер син телисеңме, теләмисеңме, менә нәрсә яңгырый безнең арада, безнең колакларда, безнең дәвердә дип әйтим инде. Ул барыбер минем ишатымда чагыла. Әзме күпме, ул барыбер чагыла. Юк, ул максат куеп була. Менә бу әсәрдә мин Салих Сәйдәшев кебек язам. Салих Сәйдәшев кебек син язасың. Син кайда? Менә син кайда? Ни өчен бу дөньяга икенче Салих Сәйдәшев? Минемчә, икенче Салих Сәйдәшев ул беркемгә дә кирәкми. Сәйдәшев ул бар. Минемчә, икенче Сәйдәшев булганчы беренче Низамов бул дип саныйм мин. Аллаһ Тәгалә турында минем беренче сорау әлбәттә мәдрәсәдә туды. Чөнки безгә аның турында күп сөйләр иде. Һәм ул икенче сыйныф булгандыр ул. Безнең менә шундый бер яшь кенә укытучы иде. Миңа 8 яшь. Мәйтәм, безгә Аллаһ Тәгалә булай, Аллаһ Тәгалә тегеләй дип сөйлисез. Каян белергә без тиеш, бармы ул, юкмы? Бәлки ул юктыр дип сорадым мин. Һәм мин шаккаттым менә аның җавабына. Илмир ди. Менә һәр кешенең ди тормышында шундый вакыты була ди. Менә шундый мизгел була ди. Шул мизгелдә ул үзе аңлаячак ди аның барлыгы турында. Мин шуны ишеттем дә, шул вакыттан көтә башладым. Кайчан ул үзенең булуы турында миңа ниндидер хәбәр салыр дип. Һәм ул бик күп тапкыр миңа хәбәрләр салды. Ул вакыттан бик күп тапкыр. Һәм мин сизәм, Аллаһ Тәгалә ул безне барыбызны ярата. Һәм безне үзебездән дә яхшырак аңлый. Кайбер вакытларда бит без үзебезне ашыйбыз, без ничектер канәгать түгел үзебез белән. Ул минем өчен ниндидер зур көч, ниндидер стержень. Ул эштәге ниндидер шундый бер шундый тамыр кебек сизәм мин аны. Һәм мин еш аны белән сөйләшәм. Кечкенә булган вакытта. Нәрсәдер киңәшләшәм, сорыйм нәрсәдер, әлбәттә. Ул автоматик рәвештә дә инде минем килеп чыгадыр. Бәлки мин үзем генә утырып торган вакытта, менә мин әйтәм бит, мин ахирәттә үзем генә. Миңа аралашып кеше булмаган, һәм мин менә шулай бәлки аның белән аралашкандыр. Һәм ул менә шундый хәл менә хәзер дә бар ул минем. Мәсәлән, менә Бах музыкасын тыңлыйсың. Мин бик сизәм, ул былай гына музыка түгел, ул Аллаһ Тәгалә синең белән сөйләшә кебек шул музыкасы аша. Музыка минем өчен ул ниндидер шундый
Allah Teala'nın nedir buna sözleri kebek, nedir fikirleri kebek. Min ana ul bir katı ilimde sizden. Biz bit müzikini görmeyiz. Biz ana elbette o tege zvukovaya valna indi. Lekin şol vakitte ol bit bizning ko'ngilda narsalar uyata. Hamine Allah Teala kebek biz ana görmeyiz. Lekin ol şol vakitte işimizde var kebek ol şol vakitte. Hamine bütün sanatlar arasında müzik en yakın deb o'ylayman. Mana şol dunyoga. Мен шулай итеп сизәм. Яңа баскыч. Теге зона комфортынан Механизм запущен. механизм запущен, всё. Композиторның тормышында башкаручылар зур урын алып торалар, чөнки композитор бит ул нинди матур музыка язса да, ул музыканы башкаручы, тамашачыга тәкъдим итүче кеше булмаса, аның иҗаты күренмәячәк. Мин үземне ул яктан бай композитор дип саныйм, минем башкаручыларым бар янымда һәм әлбәттә аларның арасында Эльмира аерым урын алып тора. Беренчедән ул минем кебек актив. Ул бердә тик тормый, иҗатта да бик тик тормый. Менә бүген без аның концертын ясыйбыз. Ул ясый үз концертын башка шәһәрләрдә дә шулай ук. Ничә тапкыр сәхнәгә чыкса да, ул гел дулкынлана, чөнки ул аны ихлас күңелдән эшли, чын иттереп эшли ул аны. Һәм мин менә үз ягымнан күпме миннән тора, мин анарга ярдәм итәргә тырышам, чөнки аның уңышы ул минем уңышым. Һәм шул вакытта мин беләм, күпме көч һәм дәрт ул үз эшенә бирә. Ул аның белән яши, ул аның белән яна. Мин бик яратам фортепиано, мин кайчандыр кичкенә вакытта ниндидер гаиләдә беренче тапкыр пианино күрдем. Мин шуңа да гаҗәпләндем, битем, ул өйдә дә була ала икән, сәхнәдә генә түгел, ниндидер зур залларда. Ул мине шуңа да гаҗәпләндерде һәм мин менә бүгенге көнгә үк кадәр менә мин һәр күргән җирдә фортепиано белән исәнләшәм, уйнап карыйм. Мин һәр көн утырган саен беренче тапкыр утырган кебек. Мин аның белән туя алмыйм. Кайбер кеше ничек сине музыка туйдырмый ди. Ул ничек туй була инде? Ул мине беркайчан да туйдырмый. İcad kişisi ulanırga tiyиш. Әлбәттә менә ул үз заманының төсен, тәмен, музыкасын ишетергә тиеш дип уйлыйм мин. Ул бик авыр, ул җиңел түгел, но менә ул үз заманасының рухын сизсә, аның иҗаты да шул вакытта ниндидер резонанс була үз заманың белән. Мин менә гел ниндидер яңа әсәр башлаган вакытта мин уйланам. Менә бүгенге заманда менә нәрсә җитми кебек, нәрсәгә без сусаган, нәрсә безгә кирәк, нинди музыка булырга тиеш бүген. Минем өчен менә бүгенге заман ул бик
ниндидер арганлык сизелә. Бездә арганлык физик мәгънәдә түгел, ә менә информацион мәгънәдә. Ниндидер безнең бик күп бит инде хәбәрләр килеп тора төрлечә. Ниндидер монда музыка, монда кино, монда театр. Безгә бик күп нәрсәне белергә кирәк, күрергә кирәк. Бөтен кибетләр, шыгрым тулы китаплар. Һәм ул бер яктан ул бик яхшы, ул бөтен яклардан бик яхшы. Ләкин шул вакытта кешенең ниндидер менә арганлыгы барлыкка килә кебек. Һәм минемчә бүген иҗатта кешегә бик мөһим аңлаешлы әйберләр. Теге менә бар иде бит элек. А что хотел сказать художник? Ә сез уйлагыз. Ул әйберләр бардыр ул. Ләкин бүген минемчә үз тамашачың белән киресенчә бик аңлаша торган әйберләр әйтергә кирәк. Ул сине теге ниндидер табышмак кебек уларга тиеш түгел. Ул ничектер менә турыдан-туры менә йөрәккә барып җитәргә кирәк үз тамашачының. Әлбәттә, операда, балетта композитор беренче эшне башлый, музыка иртәрәк языла, аннан соң спектакль куела, ләкин премьера хәтле мин тулкынланам. Чөнки яңа әсәр туу ул үзенә бер могҗиза. Ул яңа бала кебек, яңа кеше кебек минем өчен. Берничә минут калды премьера хәтле. Көтеп калабыз. Миңа целого мира мало кебек дип сизәм инде. Менә шундый минем хис ишемдә. Менә бөтен дөнья миңа әс кебек. Миңа бөтен нәрсә кирәк. Бөтен нәрсә кирәк. Менә мин карыйм инде кешегә, ул менә матур сөйли. Мин әйтәм, нишләп ул шул хәтле матур сөйләмәй, әйтәм, ничек миңа өйрәнергә шулай матур сөйләргә. Мин карыйм инде кешегә, ул менә оста уйный, әйтәм, миңа да кирәк оста уйнарга. Миңа менә бөтен нәрсә кирәк кебек. Бөтен нәрсә миңа үрнәк, бөтен нәрсә мине кызыксындыра. Менә музыкада да бит, мин менә җырга да битараф түгел, зур симфоник әсәрләргә дә битараф түгел. Мин музыка тыңлыйм, классикларны әйтәм, я Аллам әйтәм, ничек матур язганнар, ничек инде шул хәтле әйтәм, акыллы кеше булган. Миңа прямо тынычлык бирми ул, анда Рахманинов, Чайковский, миңа прямо ур ишемдә инде ниндер ул теге ниндер көнләшү дә бар, бик каты, менә ул зур классикларга. Ләкин шул вакытта ул азарт бирә, ул мине үстерә. Оп! Поздравляю. Поздравляю. Это собралось. Дожали мы нашего Миллигана. Да, дожали. Олежек? Олег. Ну ты просто вообще... Это все ты. Это все мы. Это все мы. Мы же все вместе это сделали. Ой, девочки, вы такие... Боже мой, доктор, это что-то с чем-то. Классная. Да. Поздравляю вас. Спасибо. А я вас... Ой, боже мой, как это все гибко, как это все... Боже мой. Участники, актеры Миллиганом, пожалуйста, в центр подойдите на фотографию. Лада тоже. И Лада... Сколько камер? Давайте вот сюда, на Рамиса. Да. Все на Рамиса. Раз, два, три.
Я Спасибо большое за Спасибо такой огромное. прекрасный праздник. Музыка Спасибо. волшебная просто. Спасибо. Прям даже телефон не доставал. да. Представляешь? Спасибо. Он просто сидел погруженный. Спасибо огромное. Ой, рахмет. Вообще молодец. Рахмет. Скидка просто. Рахмет, Эльмир, рахмет. дорогой, тебя поздравляю. Спасибо. Ты такой молодец. Dünyada türlü haller bula. Lakin Allah da bulmasa, baribir kişi kite, baribir kite. Bir işlep, bir işlepte bulmay. Hem şu eybir, baribir kite diyen eybiri. Nişiktir işimde benim nişlep şulay o. Nişlep şulay. Belki biz bir kaşında cevap tabanamız ol sırauğa, ol tege zor felsefi sırau. Hem şu vakitte elbette sen anlıyorsun, bütün nersenin başı var, hem bütün nersenin azağı var. Hem şu azağı bulgana göre, ol bizni harekette bularga indi. Ol bizni her günni sanarga indi, her saatni. Senin turmuşun nindir məğnə bilen dola şol vakitte. Sen bilsen, sen мәңгілік yaşaysın iken. Ol kızıkta yaşa bulmazdır. Min ol bik gadi anlatı, lakin ol bik köp nerseni orunga koya. Bir gün bir gümür sıman. İlmir bilen ötkürgen şuşu bir gün kişinin öz turmuşun ne derecede matur, ne derecede tulu ite alığına bir delil. Şuluk vakitte ol muzikası bilen başkalarının günlerine de ötüp kire. Ruhlandıra, matur ite. Demek gümürlerini de.